Исәнмесез. Руслан Габбасов үзенең яңа видеосында күрсәтте, ничек без Казахстанның шикләренә чыга алабыз. Мы хотим вернуть так называемый Кувандыкский коридор в состав Башкортостана. Это наши земли, и они нам нужны. Ул Башкортстанның кайбер җирләрен Оренбургка бирергә, Оренбургка кайбер Башкортстан җирләрен. Я бы предложил совершить территориальный обмен. Отдать Оренбургской области от Республики Башкортостан Бишбулякский, Ермекеевский, Белебеевский и Туймазинский районы. То есть мы их меняем на 3 района Оренбургской области: Кувандыкский, Гайский, Новоурские районы. Ләкин без дә булышырга тиеш диде ул. Татарстану, Чувашии, Марий Эл, Мордовии и Удмуртии. Что для них Кувандыкский коридор также важен. Мин татар, ләкин мин әйтә алмыйм бар татар кешеләрдән, ләкин бу әйбәт хыял, чөнки безгә бу Казахстанга шикләр кирәк һәм Башкортстан безгә булышачак. Шуңа күрә Татарстанда нәрсәдәдер бирергә тиеш үзенекен булышыр өчен. Әйбәтрәк була инде, әле сатып алсак Оренбурглардан, Челябинсклардан, төрле төбәкләрдән үзебезнең җирләребезне татарлар белән, башкортлар белән кире. Карагыз Руслан Габбасовның видеосын, дусларыгызга да җибәрегез.